Хәерле көн балалар. Сезнең белән бүген кабаттан очрашуыма бик шатмын. Бүген без сезнең белән төрле музыка уен-кораллары ясарга өйрәнербез. Шушы матур җәйләрдә сез сәяхәткә барасыз, лагерьларда ял итәсез, авылга кунакка кайтасыз. Менә шул очракта вакытыгызны күңеллерәк үткәрәсегез килә икән, иптәшләрегез белән оркестр оештырып уйнарга була. Бәрмә уен-коралларын ясар өчен бик гади булган әйберләр кирәк. Төрле савытлар, йогурт бутылкалары, киндер шоколад савытлары, пластик кашыклар, агач кисәкләре, клей, карандашлар, скотч, төрле ярмалар, чикләвек кабыгы, күркәләр, кагаз һәм сезнең фантазиягыз байлыгына туры килгән әйберләр. Башта мин сезгә гади генә уен-кораллары күрсәтеп үтәм. Алар әзер әйберләрдән тора. Пластик стаканнар һәм тәлинкәләр, күркәләр, төрле кашыклар, карандашлар яисә төрле таякчыклар. Уйнап күрсәтәм. Хәзер мастер-класска күчәбез. Маракаслар ясыйбыз. Аның өчен безгә кирәк булачак төрле киндер шоколад савытлары, пластик кашыклар, ярма һәм скотч. Башта савытка ярма тутырабыз. Мин карабыдай ярмасын алдым. Җитәр. 2 кашык арасына киндер шоколад савытын куябыз. Аннары аны 2 кашык арасына урнаштырып скотч белән беркетеп куябыз. Төсле скотч булса, матуррак була. 2 кулга 2-не ясасагыз була. Менә мин, булай итеп бизәп тә куйдым. Сез дә шундый бизәкләр ясый аласыз. Тыңлап карагыз әле тавышын. Тагын бер уен-кораллары. Шейкер. Инглиз теленнән тәрҗемә итсәк, шейкер булгату дигән сүз. Аны ясар өчен бик гади әйберләр кирәк. Төрле савыт һәм ула торган ярма, ком, борчак, бисер дә ярый. Шушы әйберләрне савыт эченә салабыз һәм уен-коралы әзер. Манна ярмасы салырга була. Бусына карабыдай ярмасын салсак була. Бу тимер савыт булгач, тавышы карабыдай ярмасы салсак та башка төрле булачак. Тыңлап карагыз әле. Менә бу булды шейкер. Кастаньетлар. Бу да безнең бәрмә уен-коралы. Аны без чикләвек кабыгыннан ясый алабыз, яисә капкачлардан. Каты картоннан
Кисәбез. Менә шулай итеп, озынча кисәк. Анда ике яклап шикләвек кабыкларын урнаштырабыз. Клей белән ябыштырып куябыз. Менә килеп чыга, менә шундый уен коралы. Аны матур итеп бизәсәгез дә була. Менә шикләвек кабыкларын да бизәдем аз гына. Менә бусы капкачлардан. Бусы зур капкачтан, бусы кичкенәрәк капкачтан. Тавышлары бөтенсенең дә төрле. Дәвам итәбез. Агач ботагыннан шалтыравык. Аны ясар өчен безгә агач ботагы кирәк булачак. Төрле төстәге төймәләр һәм шулай ук капкачлар. Капкачларны тишәр өчен без кирәк булачак. Аны инде әтәйләрегез тишеп бирер. Ботакның бер ягына резинка бәйлибез һәм төрле төстәге төймәләр тезәбез. Һәм икенче ягында бәйләп куябыз. Менә нинди тавыш чыга, төймәләр тавышы. Ботагыбыз ике яклы булгач, икенче ягына капкачлар тезергә була. Һәм шулай ук резинканы агачка бәйләп куябыз. Менә нинди уен коралы килеп чыкты. Бер яклап булса, менә булай ясарга була. Ә бу безнең булды катлаулырак ике яклы уен коралы. Барабан. Барабанны ике төрле итеп ясап була. Алабыз зуррак савыт, алдан юешләп киптерелгән кагаз. Ни өчен аны юешлибез? Чөнки ул безнең ныгая. Резинка белән яисә бау белән өстеннән киертеп бәйлибез. Кирәкмәгән өлешен кисеп алсак та була. Икенче варианты. Алабыз капкачлы чиләк һәм матур итеп бизибез. Ясалма барабан әзер. Бу барабанның тавышы көчлерәк. Ә хәзер әйдәгез уйнап карыйк. Шуның белән тамам. Бүгенге мастер-класс ошады дип өметләнәм. Ә бүгенгә сау булыгыз балалар.